Әлеге башлангычка танылган җәмәгать эшлеклесе өлкәнең атказанган сәүдә хезмәткәре Асия Памеликова үзе хаҗга барып кайткач нигез салган иде. Хаҗилар клубының максаты хаҗга барырга теләүчеләрне бу изге юлга җыенырга ярдәм итәргә. Анда баргач үзеңне ничек тотарга, нәрсәләргә игътибар итәргә кирәклеген аңлату иде. Гадәттә, аның утырышларында хаҗга барып кайтучылар да катнашып, анда алган тәэсир кичерешләре, уй-фикерләре белән уртаклаша. Бүгенге мәҗлесне оештыручыларның берсе Әлфия Пашайхаттарова 2019 елда беренче хаҗга мәлен кыла. Быел гомрәгә барган. Хаҗда вакытта уже ният итеп кайттым гомрәгә барырга. Там бер кат баргым килә иде. Шулай ният кылдым. И алхамдулилlah шөкер, быел гомрә кылып кайттык, Аллага шөкер. Ничек инде да анда бер баргач һәр вакыт баргы килә. Зол еллар шәһәр мәктәпләренең берсендә татар теле һәм әдәбиятын укыган хәзер мәдрәсә мугаллимәсе Венера Павахитова 2004 елда хаҗ кыла. 19 ел узса да анда алган тәэсир хатирәләр әле бүгенгедәй күз алдында тора ди Венера апа. Allah subhanahu wa ta'ala'nın karşısına gelip baskan şekilde. Küpme peygamberler şunda bulgan, şu izlerden sin yerigen, sin şu devaflarını kılasın, şunun kadar ibadet kılasın, şunun kadar kişi yürüyende. Anda milyon, biz bargan yılında 2 milyon artık kişi var idi. Зия аръягындагы ислам мәдәни үзәге имамы 12 ел элек хаҗ кылган Хәсиятулла хәзрәт белдергәнчә, хаҗга барырга өлкән яшьтәгеләрне генә түгел, күбрәк яшьләрне җәлеп итәргә кирәк. Үзе анда баргач, Худайдан мәчет төзәргә мөмкинлек сорадым ди. Хыялы тормышка аша. Мәчет югырынга, мәчет саларга мөмкинлек бир дидем мин артыган. Гарифат авында басып торган сакны. Аллаһ Таала безнең дугаларыбызны кабул итте. Анар авылга кайткач, менә шу Зәмзәм суы катып сыйлагач, миңа менә мөмкинлек бирде Аллаһ Таала мәчет ясарга хатынның авылында. Анда нигез бар иде, мәчетне ул вакытны битте. Менә 17 елларда бит мәчетләрне без таркаттылар. Шул мәчетнең фундаментын гына калган иде. Шул мәчетне ясарга менә миннән сорадылар инде. Мөмкинлегең бармы синең диләр? Мәтәм мөмкинлегебез бар. Әгәр дә авылда ясаучы булмаса, мәчетне ясаучы булмаса, үзем исме алам дидем. Сүзе юк. Бүген күпләрнең хаҗ кылырга теләге бар, ләкин мөмкинлекләр генә шикләнгән. Шулай да өмет белән яшәргә кирәк. Бөтен кеше дә бер үк елны хаҗга бара алмый бит. Әлбәттә, бу хаҗ кылулар кирәк. Күп кешеләрдә, миндә дә бу саулыгым булса, Алла буйрса, нинди дә уйлар, фикерләр башка керә башлады. Барыга 1-2 елдан Алла теләсә, саулык бирсә, кылай тәйлә чамаларга инде. Алла насип итсен, һәммәбезгә дә Раббим. Шул җирләрне күреп кайтырга Ходаем бер Аллам насип итсен. Сер түгел, бүген күпләргә балалары, аныклары хаҗга юллама бүләк итәләр. Дания апа Мустафина шул бәхетле аналарның берсе. Елап бетерә алмыйм, шатлыгымнан ышанып бетерә алмыйм. Аллаһ Таалам ярдәме белән балам миңа, кызым ярдәм итте. Юлга үзем җидем, шулай итеп, әлхәмдүлилләх, юл ачылсын. Әлеге очрашуда катнашканнарның кайберләре бу көннәрдә инде хаҗга бару юлында. Сәфәрләре хәвеф-хәтәрсез узсын, хаҗлары кабул булсын.